Менә бит. Полевые. Я, Ну вот может, этикетка полевая, да. Ага. Вот ее. Менә тешләре. Ну, кешегә күрсәтергә. Демонстрировать, конечно. Монда, менә шулай икән инде, кеше инде. Да, чтобы Монда, бу баш. Баш сөякле. здесь, а скелет Куму яклы. Куму яклы. Аның өчен бит әллә нәрсә кирәк түгел. Менә кичкенә генә сөяген калдырсыннар. Әйтеп киттеләр инде, биредә безнең уйлавыбызча нәкъ менә Казан ханнары күмелгән. Кремльнең башка урынында мөмкин түгел зиярат урнаштыру. Менә шушы Казан ханнары бит инде хан сарайына якынрак урнашкан булырга тиеш. Анда әле Сөембикә манарасы урынында элек тагын ниндидер башня булган, саклану башнясы, оборона башнясы мул, мәчет булган анда. Нәкъ шушы урыны туры килә ханнарга. Минемчә, менә бу ханнар күмелгәнме монда, башка кеше күмелгәнме, бәхәс булырга тиеш түгел. Бәхәс нәкъ менә сез биргән сорауда кемнәр, кайсы ханнар күмелгән? 12-13 хан Олуг Мөхәммәдне дә кертеп, Казанда идарә иткән. Шуларның 6-сы гына үлгән. Казанда. Калганнары я Мәскәүдә, я Белоозерда, Каширда, Касимда һәм Кырымда. Үлгәннәр арасында беренче 3 ханыбыз Мәхмүд, аннан соң Хәлил, аннан соң Ибраһим. 4-нче хан, Казанда күмелгәннәрне саныйм, Мөхәммәд Әмин, аннан соң Җангали, Сөембикәнең беренче ире, аннан соң соңгысы Сафа Гәрәй. Менә шушылар арасыннан кем булырга мөмкин? Кызганычка каршы, шушы ханнарыбызның биографияларын, тормыш юлларын без бик аз беләбез. Документлар сакланып калган. Сакланып калган булса да, алар әле табылмаган булырга мөмкин. Безнең Казан тарихчылары бу өлкәдә бер дә өлгерлек күрсәтмиләр. Кызганычка каршы, безнең бер генә хан турында да китап юк. Хәтта әйтергә кирәк, мәкалә дә юк. Аларның яшәү рәвешләре, идара итүчеләре турында язылган китаплар кызганычка каршы юк. Менә шуңа күрә дә хәзер Альфред Хасанович Халиков 1977 елда казып чыгарды. Очраклы рәвештә генә табылган корылма иде бу, мавзолей дигән нәрсә. Анда канализация турбасы үткәрәләр иде. Biraz эшләп ул ачты 2 каберлек. Демәк, 6 ханның 2-се ачылды. Һәм ул якынча инде гипотеза рәвешендә генә, фараз рәвешендә генә шундый фикер әйтте. Беренче мавзолей археологик материалларга караганда илгәррәк төзелгән. Шуңа күрә анда я Олуг Мөхәммәд, я аның улы Мәхмүд күмелгән булырга тиеш диде. Бу 15-нче гасырның урталарында салынган мавзолей дип аны әйтеп калдырды һәм язып та чыкты. Соңыннан инде әле ул вакытта 1977 елда Казан ханнары турында язарга да ярамый иде. Менә шушы без үзгәртеп корулар, перестройкалар чорында, демократия чорында шундый мөмкинлек килеп чыгуга Татарстан журналында ул мәкалә урнаштырды. Шушылай дип. Икенчесе Сафа Гәрәй булырга мөмкин диде. Чөнки аның баш сөяге тишелгән, язма чыганаклар буенча ул имеш ниндидер мәҗлестән кайтып, юынганда кумган төшәмесең, нәрсәдер башына төшә һәм шуннан имеш үлгән. Менә шул формада фараз әйтеп калдырды ул. Хәзер инде әле без Казан Кремлендә казу эшен башлап кына җибәргән идек.
Ул мавзолейга әле кулыбыз җитмәгән иде. Бу 1994, 95, 96 еллар, 97 елда китабыбыз чыкты. Казан Кремлендә ханнар мавзолее дигән. Bütün материалларны топлап, мин сезнең сорауга җавап эзли башладым. Шушы ике каберлекнең кемгә кемнеке икәнлеген ачыклап булмасмы дип инде. Беренчесе чыннан да каберлек борынгы. Ул 15 гасырның уртасы. Бу чорда кем идарә иткән? Мәхмүд, Хәлил, Ибраһим. Ибраһим 11 гасырның икенче яртысына карый. Менә Мәхмүдме, Хәлилме? Улуг Мөхәммәд түгел. Улуг Мөхәммәд Казан ханлыгын төзүче булып саналса да, ул Казанда булган кеше түгел. Тарихи чыганакларда бер нинди мәгълүмат юк. Ул соңгы тапкыр Курмышта телгә алына, һәм шунда үлгәндер дип уйлаучылар бар. Демәк, беренче ханыбыз безнең Мәхмүд. Мәхмүд 1445 елда Казан ханлыгы оешкан елны әйтергә кирәк. Идарә итә башлый, һәм 1460 елларның башында күрәгез безнең чыганакларның никадәр түгел, камил булмаганлыгын сөйли торган нәрсә бит бу. Кашан үлгәнен дә белмибез без аның. Хәлил 1467 елда үлә, ансы билгеле. Менә шушы 67 ел белән 1460 еллар арасындадыр дип, 62-63 булырга мөмкин. Һәр хәлдә, минем фикеримчә, менә беренче кабердә Мәхмүд күмелгән булырга тиеш. Яше дә туры килә, мавзолейның салынган вакыты да туры килә, якынча гына инде. Улуг Мөхәммәд булмагач, иң беренче ханнарыбыздан булган Мәхмүд күмелгән дигән шундый фикергә килдем инде мин. Бу фикергә башка антропологиядә каршы килми, тарихи чыганакларда без белгәннәр инде һәм археология материалларда. Хәзер икенчесе Сафа Гәрәйме икән. Әйе, без аны Мөхәммәд Әмин дип әйтәбез. Сафа Гәрәй түгел дип уйлыйм, чөнки беренчедән антропологлар аның баш сөяген тикшереп, бу икенче каберлектә табылган ханның инде мондый фикергә килделәр. Менә ул баш сөягенең тишеге әле ул яшәгән чорда түгел, соңыннан үлгәч ниндидер балчык төшепме, аны күмгәндә таш төшепме кителгән, үлгәннән соң инде әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә бу бер нинди дә теге факт исбатлау чарасы була алмый. Аннан соң яше дә антропологлар бит әйтергә кирәк, ярыйсы гына түгел, датаны әйтәләр. 50 яшь, әле аннан да картырак булырга мөмкин. Сафа Гәрәйгә 50 яшь түгел, әле аңа 40 яшьләр чамасы гына була үлгән вакытта. 40 яшьләр чамасы гына була. Демәк, Сафа Гәрәй төшеп кала. Безнең менә шушы мин санаган 6 хан арасында менә бу икенче кабердә күмелгәнлеге иң карты әйтергә кирәк. Һәм ханнар арасында башкалары яшьрәк, моңа 50 яшьләр тирәсе. 50 яшьләр тирәсендә нәкъ менә Мөхәммәд Әмин үлә. Мөхәммәд Әмин турында тарихи чыганаклар күбрәк сакланып калган, аның ничек үлгәнен дә без беләбез. Аллага шөкер дип әйтәм бусын. Чөнки ничектер күлбрәк рус ел язмашысы яза. Менә ди, ул гомер буе рус дәүләтенә каршы килде. Һаман каршылыклар тудырып торды, русларны яратмады. Шуңа күрә аны Алла каргаган ди. Ул 3 ел чамасы аяксыз ята. Ел язмашы әйтә, хәтта ди, аның янына кирлек тә түгел иде, аның аягы ширип сасы иде дип. Менә шушы факт археология һәм антропология тарафыннан раслана.
Шыннан да анда сүйек туберкулезы була. Антропологлар тикшереп таптылар, ул сөйектә эз калдыра. Һәм башка, мин ул авыруларның исемен белмим, инде оныттым, әйтергә авыр медицина терминнарын. Ягъни ул нык авырып үлә. Менә шуңа күрә әле Мәхмүд турында бераз шигем булса, бу икенче каберлектә Мөхәммәд Әмин күмелгәненә артык шигем юк. Яше дә туры килә, мавзолейның кашан салынганлыгы да туры килә. Бу 16-нчы гасырның башы 1518 елда үлә ул Мөхәммәд Әмин. Һәм бигрәк тә менә шушы каты авырып үлүе аның тарихи шаныклар тарафыннан әйтелгән нидә дә сөйәкләрендә дә чагыла. Менә шушылай дип уйлыйбыз. Хәзер инде калган каберләр, без бит 2004 елда, 2005 елда, ягъни Альфред Хасанович Халиков эшләреннән соң, якынча 20 ел үткәннән соң тотындык казырга. Ансы шулай очраклы рәвештә генә булды. Менә шу әйттем бит, очраклы рәвештә Альфред Хасанович таба бу мавзолейларның төрбәләрне, чөнки канализация үткәргә кирәк була. 20 елдан соң шул канализациягә, трубаларга инде ремонт ясарга кирәк була. Ремонт ясый башлыйлар, biz инде йөреп, нитеп раскоп салып җибәрдек. Әмма ләкин бер генә каберне дә ачмадык. Каберләр ачылды, өстән күренеп тора. Әмма сөйәкләренә кадәр төшеп җитмәдек, чөнки менә хәзерге күзлектән карап мин әйтә алам, бу кабердә нәкъ менә кемнең ятуын белү искиткеч авыр нәрсә, якынча гына әйтергә мөмкин. Безнең антропологлар инде бу Мәхмүд белән Мөхәммәд Әминнең скульптураларын да ясап куйдылар. Әйме, ничектер шулай кирип китте инде ул безнең мәктәп дәреслекләренә дә. Балалар да белә ул скульптуралардан карап Мәхмүд һәм Мөхәммәд Әминнең исемнәрен. Әмма ләкин әле менә монда безнең антрополог әйтеп китте, бу өлкәдә бик каты тикшерүләр алып барырга кирәк. Ул уйлаганча җиңел генә түгел бу тикшерүләрне алып бару. Мәсәлән, Касыйм шәһәрендә бар бит инде мавзолей, аны Шахали мавзолей дип йөртәбез инде без аны кайчакта, әйме, кызганычка каршы аның бөтен аскытарда, подвалда күмелгән каберләр, аларның бөтенесе инде актарылып биткән. Анда бер нинди сөйәк тә табарлык түгел, табылган очракта да кем ул кайсы каберлектә икәнен, каберлектә ятканын күрсәтү дә мөмкин түгел. Менә бу яктан тагын авырлык килеп чыгачак. Ягъни шушы безнең Казан ханнарының сөйәкләрен, баш сөйәкләрен бигрәк тә антропологик яктан инде чагыштырып өйрәнү Кырым ханнары белән Касыйм ханнары белән. Әмма ләкин өметсезлеккә бирелергә ярамый, киләчәктә барыбер менә шушы темага без әйләнеп кайтачакбыз һәм үзебезнең теге фаразларны әйтергә кирәк, яңа материаллар белән ныгытачакбыз. Тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, Сөембикә манарасы янында табылган менә шул таштан салынган мавзолей, ул ханнарныкы. Моңа шикләнергә урын юк минемчә. Кем кайда күмелгән? Ансы инде проблема әлегә. Кыска гына дип әйтик, нәрсә белән бу ханнар билгеле булган? Мәхмүд хан, Мөхәммәд Әмин. Мәхмүд хан беренчедән оешкан